Хәерле көн исәмез, хөрмәтле коллегалар. Без Уфа Нур Татар дәүләт театры гастрольләренә багышланган матбугат очрашуын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Эльфир Илшат улы Якупов, Галиәскәр Камал исемендәге театр директоры, шулай ук Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты, Фирзат Фәрит улы Габидуллин, Нур театры директоры, Башкортстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, шулай ук Гөлнар Халит кызы Заһидуллина, әдәби бүлек җитәкчесе, атказанган сәнгать эшлеклесе, Гөлнас Тимирҗан кызы Биктимирова, Нур театры актрисасы, шулай ук Башкортстан Республикасының атказанган артисткасы һәм Вилдан Флюр улы Мисбахов, Нур театры актеры, Башкортстан Республикасының атказанган артисты һаман Татарстанның кыдыясы килә. Ни өчен? Бирсен Ходай. Бирсен Ходай. Илшат Илшатович, иң беренче булып сезгә кабул итүче буларак һәм Камал театры сәхнәсендә барлык гастрольләр узачак бит инде, шул хакта кыскача гына сөйләп узсагыз иде. Хәерле көн, добрый день. Шыннан дагын 24-25 апрельдан Нур Татар дәүләт театры безнең бинада үзенең гастрольләрен ачып җибәрә һәм бер атна дәвамында бездә кунакта була. Бу инде безнең гадәтләнгән традицион дип әйтим гастрольләр, алмаш гастрольләр. Без менә ноябрь аенда гына Башкортстанда, Уфада, шулай Нур театрында, шулай ук Мәҗит Гафури театрларында гастрольләрдә булган идек. Хәзер инде без аларны кабул итәбез. Без Нур театры белән һәрвакыт гомумән барлык милли театрлар белән Рәсәйнең һәр даим элемтәдә торабыз һәм инде бергә эшлибез. Шулай ук репертуарны да карыйбыз, бер-беребезнең спектакльләренә дә җирешәбез, премьераларны да карыйбыз. Безнең бу гадәтләнгән гастрольләрне дип әйтик, пандемиялар, 20нче еллар бузып киткән иде. Чөнки һәм вакытлары да алмашынган иде, төрле вакытта киләләр иде. Әмма дә ләкин Аллага шөкер, менә хәзер инде без бу алмаш гастрольләребезне башлап җибәрәбез, дәвам итәбез һәм кирдән торгызып, әлбәттә инде Казан тамашачысына да бик кызыклы булыр спектакльләре Нур театрының. Аны инде менә минем коллегалар сөйләп китерләр. Нинди спектакльләр алып киләләр, бик кызыклы спектакльләр. Шуңа күрә монда 2 залдагын безнең катнаша. Зур залда дагын спектакльләре, кече сәхнәдә дәген безнең театрда спектакльләр Нур театры үзенең тәкъдим итәчәк. Шулай ук менә алга китеп әйтәсем килә, ноябрь аенда инде Мәҗит Гафури театры безгә килә, безнең бинага. Без Уфага барганда 2 бинада чыгыш ясыйбыз. Нур театрында, Татар театрында һәм инде Мәҗит Гафури башкорт театрында. Ничектер менә шайтыр берләштерәбез дип әйтимме соң инде безнең театр дөньясын 2 якны. Әлбәттә инде без аларны һәрвакыт үзебездә рәхәтләнеп, шатланып көтеп калабыз. Эльфир Илшатович, менә узган көздә сез Уфада булгансыз, Камал театры янәдән Уфага кайчан киләчәк? Барачак. 22нче елда баргач, инде 24нче елда Алла бирсә планлаштырабыз. Нур театры көтәдер инде безне. 24нче елда. 2 елга бер, нигә без менә шундый 2 елга бер ничектер сайлыйбыз вакытны. Ул да 2 ел эчендә премьералар, спектакльләр, яңарак һәм яңа спектакльләр барлыкка килә, премьералар. Чөнки һәр Башкортстанда яшәүче тамашачылар да, Татарстанда яшәүче тамашачылар да алар күзәтеп баралар. Һәм әлбәттә аларга һәрвакыт яңалык кирәк, яңа спектакльләр. Кайвакыт берничә тапкыр алып килгән спектакльне, без карадык, инде бу спектакль алып килдегез дип әйтүчеләр бар, барындаган. Әмма дә ләкин шуңа күрә яңартырга тырышабыз һәм менә бу вакыт безгә җитә, театрларга, 2 яктангы театрларга да җитә һәм яңа әсәрләр, яңа спектакльләр белән аларны күрсәтергә 24нче елда көтеп калсыннар.
Башкортстанга барабыз ала берсе. Рәхмәт Ясым. Фирзат Фаридович, менә 25-ннән инде старт ала сезнең гастрольләр, нинди спектакльләр, кайсы көннәрдә? Менә шул хакта кыскача сөйләп узсагыз иде. Рәхмәт. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Чынлап та Емнә Фирзат әйтеп китте бит инде бик соң булса да оң булсын дип теге төрле шатлар, төрле ниләрне әйтеп китте. Чыннан да дөрес. Инде күптәннән килергә хыялланган хыялларыбыз тормышка ашмаган иде. Менә хәзер Аллага шөкер. Алла бирсә 25 апрельдән инде үзебезнең гастрольләребезне башлыйбыз. Менә дөрес әйтте Фирзат, 2 ел сайын йөреп торырга кирәк. Менә монда инде хәзер күбрәк үтеп китте, шуңа күрә яңа спектакльләр дә бар, яңа туачак спектакльләр дә бар. Әмма инде без шул теге мәртәбә киләсе спектакльләрне шулай калдырдык. Репертуар ничек бар шулай калды. 25 апрельдә без күрсәтәчәкбез спектакль. Ул инде Зифа Кадырованың романы буенча, Гөлнур Усманова инсценировкасы буенча эшләнгән спектакль, Фатима дип атала ул спектакль. Бу спектакль инде бик зур резонанс алды республикабызда, аны түгел Россиядә дип әйтергә кирәк. Хәзер инде шушы дәврдә 2 Россия күләмендәге фестивальдә катнашты. Ул беренчесе Грозный шәһәрендә булды, федерация фестивалендә. Һәм менә былтыр көзгенә без Пермь өлкәсе Лысьва Кудымкар шәһәрендә булган сообщение фестивалендә катнаштык. Һәм инде шушы фестивальдә төп рольне башкарган актрисабыз иң яхшы хатын-кыз роле номинациясына лайык булды. Шуңа күрә бу спектакльгә һәм барлык спектакльләргә барыгызны чакырабыз, рәхим итегез. 26 апрельдә инде без уйнаячакбыз. Илгиз Зәйниев, инде таныш драматург, Татарстанга түгел, инде барыбызга таныш драматург, аның Хыял йорты дигән музыкаль комедиясын уйнасак, шушы көнне 26 көнне без Камал театрының кече залында уйнаячакбыз. Күлмәгез мин үләм дигән Мансур Галиҗевның комедиясын уйнаячакбыз. 27 апрельдә Башкортстанда иҗат итүче Мәдәрис Багаевның Бермәл шәһәрдә дигән шул музыкаль комедиясын тәкъдим итәбез. Инде 28 апрельдә данлыклы безнең бөек шәхесебез, бөек драматург Мирхәйдәр Фәйзинең Галиябану драмасы белән, лирик музыкаль драмасы белән без гастрольләребезне тәмамларга ниятлибез. Күлмәгез белән 27 тагын бер көнне була кече залда. Ансы кеше залда диләк. Бик зур рәхмәт сезгә. Гөлнур ханым, сөйләп киттегез әле гомумән. Сезнең Казанга булган гастрольләрегез 1994 елда башланып китә һәм шушы күп еллар дәврендә сез фақат 6 мәртәбә генә Казанга килгәнсез икән. Ни өчен шулай? Микрофонны кабызып. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар, хәерле көн Казан тамашачысы. Чынлап та без менә бу гастрольләребезне 6нчы тапкыр башлыйбыз Казанда. Һәм инде үзебезнең тарихыбызга борылып караганда, сүземне башласым килә шуннан, безнең театрның, Нур театрының тарихы бик тирән. Аның тамырлары сәяр белән бер чорга 20нчы гасырның башына барып тоташа әле. Һәм инде әлбәттә безнең театрның тарихы беренче татар артисткасы Сәхиб Җамал Гыйззәтуллина Волжская исеме белән бәйле. Без моның белән бик горурланабыз һәм бик хөрмәт итәбез бу тарихыбызны. Инде аның яңа тарихы 30 ел элек, 31 ел элек, 90нчы елларда башлана. 1991 елда яңа театр, Нур театры үзенең эшен башлап, Казан тамашачысына үзенең спектакльләрен беренче тапкыр 1994 елда алып килә. Һәм әйтергә кирәк, шушы чыгышлары белән ул Казан тамашачысын күңелен яулап ала. Һәм гомумән зур ниндидер резонанс була Нур театрының чыгышы Казанда. Аннан таба 2000 елда безнең алдагы гастрольләребез була. 2005 елда була гастрольләребез. Ничектер менә шундый репертуар яңарган саен, ниндидер теге килешүләр булган саен, шулай безнең театр килеп тора гастрольләргә Казанга.
гастрольләрдән тыш без һәр вакыт Казанга төрле фестивальләргә дә киләбез. Фестивальләрдә дә без әлбәттә Казан белән очрашабыз, Казандагы тамашачыбыз белән очрашабыз. Анда да үзебезнең әсәрләребезне тәкъдим итәбез. Инде менә 2016 елда безнең театр җитәкчеләре арасында шундый килешү төзелде. 2 ел сайын безнең алмаш гастрольләребез була. Әле менә әйтеп кителгәнчә. Менә шушы 2 ел сайын без килеп торырга тиеш булган гастрольләребез кызганычка каршы пандемия белән әзрәк өзелеп торды. Алга таба инде ул үзенең шушы тәртибе буенча дәвам итәр дип ышанабыз. Менә шуңа безнең менә шушы рәвешле быел 6нчы гастрольләребез Казан шәһәренә. Келесі 5 жылдан соң гына булмас дигән өметтә калабыз, ешрак килсәгез иде. Әлбәттә, 2 ел сайын киләбез дип менә җитәкчеләр вәгъдә бирделәр. Чөнки менә коллегалар белән дә сөйләшеп, аралашып алдык. Менә күп спектакльләрне фақат онлайн форматта гына караганнар, шуңа күрә аны Камал театрының барып карыйсы килә. Бик зур рәхмәт сезгә, Гөлназ. Сез Фатима спектаклендә Махинур ролен башкарасыз һәм Галия Бануда төп рольне. Үзегезнең рольләрегез турында сөйләп китсәгез ия. Хәерле көн. Әйе, Фатимада мин икенче пландагы Фатиманың сеңлесе Махинур ролен башкарам. Ул инде Махинур шук, шаян, сеңлесенә ошамаган. Әнисе Фатиманы яратмаса, бу кызын инде яратыбрак бара, шундый үз сүзен әйтә белгән, тормышка позитив карашта булган образ. Галия Бануда инде, Галия Бану турында нәрсә дип әйтим инде, ул классик, ул барсына да таныш, барсына да билгеле образ. Шуңа күрә Махинур минем өчен яңалык булса, Галия Бану минем өчен яңалык түгел, чөнки режиссер шушы Азат Надирович бу рольне тапшырганда, ул миңа репетиция вакытларында әйтә торган иде. Сиңа нәрсә куясың инде? Син бит тормышта Галия Бану дип әйтәдер. Мөмкинме өстәп китәргә? Мин менә Гөлназ Бектимировага сорау биргәч, безнең театрыбызның сәхнә астасы бит инде ул бүгенге көндә Башкортстанның атказанган артисты. Шуны әйтеп үтәсем килә. Гөлназ Бектимирова ул уникаль курс чыгарылышы актеры дип әйтергә мөмкин, чөнки әле Камал театрының директоры Шамил Зинурович Закиров исән-сау чагында безнең менә театрлар һәр вакыт үзара аралашып яши бит инде. Безнең театр җитәкчелеге белән шундый килешү төзеделәр һәм Казанга Нур театры өчен махсус Казан дәүләт сәнгать университеты иде ул вакытта курс җыйдылар. Һәм менә шушы курска 15 егет без Башкортстаннан алып килдек. Алар Казанда укыдылар. Фәрит Бекчентаев беренче тапкыр аларның педагогы булды, үзенең курсын җыйды. Фәрит Бекчентаев та укыган шушы курс чыгарылышы инде безнең Гөлназыбыз. Казан кызы дип аны без үзебезчә әйтәбез. Һәм инде әлбәттә ул курс шул кадәрле шагу, берсеннән берсе талантлы булып театрыбызга, труппага кайтып кушылдылар. Һәм бүгенге көндә барысы да булмаса да алар төрле театрларда үзләренең урыннарын таптылар. Татарстанда эшләүчеләр дә бар бу курс чыгарылышлары. Безнең театрыбызда алар репертуарда, труппада үзләренең төп урыннарын алдылар. Төп рольләр Гөлназ безнең гомумән төп рольләрне башкаручы, зур рольләрне башкаручы талантлы артистыбыз. Һәм инде аның менә шушы җырлау сәләте бик нык ярдәм итә. Үзенең иҗатында гомумән Нур театры бит инде теген әйтәләр, шундый халыкта даны бар, җырлый торган театр диләр. Безнең репертуарда да бик күп җырлы әсәрләребез күп. Гомумән безнең халкыбызга җырмың хас әйбер бит инде ул, хас сыйфат. Шуның өчен без җырмыңнан аерылмыйбыз, бер вакытта да драма. Гомумән безнең афишада төрле жанрда, төрле әсәрләр тәкъдим ителгән. Тамашачы үзенең күңеленә хуш килгән, кәефенә, зәвыгына туры килгән әсәрләрне сойлап ала. Анда бар психологик драма әсәрләрдә, трагедияларда бар, һәм менә алда тагын көтелә безнең планнарыбызда. Һәм инде әлбәттә комедияларда бар. Музыкаль әсәрләр дә бихисап безнең афишабызда. Менә Гөлназ шушы спектакльләрдә төп рольләрне башкаручы йолдызыбыз безнең дип әйтсәк тә була. Мин дә өстәп китим әле, минем курсташым да әле ул. Без параллель укыдык, әзрәк түбән курска укыды Гөлназ. Әмма дә ләкин Камал театрының пошмакларын, тузаннарын бергә иснәдек.
Миңа да икеләтә рәхәт аларның монда безнең сәхнәдә уйнаулары. Вилдан Мисбаховка сүз бергәнче, менә бик җырлы театр дидек, шуңа күрә Галия Бану белән Хәлил җырында сез әзерләп килгәнегезне беләм. Идегез башта аны тыңлап узыйк, аннары соң әйе Вилданга сүз бирәбез. Йөгереп төштем суда кышлар йөрерли чыкмыйсың Халил бәгъри җан кисәге куркам кеше сизәрди Ашыйсың дисә Афәрин. Вилдан сүз сезгә. Хәлил турында гына түгел, ул образ турында гына түгел, гомумән менә Казанга килә торган гастрольләрне хакында фикерегез бардыр мөгаен. Хәерле көн, кадерле Казан тамашачысы. Чынлап та без Казанны инде көтеп алабыз, Казанга баруны без сагынып көтеп алабыз. Килүләр бик еш булмаса да, безнең Казанга килеп, шушы Казанның тамашачысына Камал театрында чыгыш ясавыбыз үзебез өчен бик зур имтихан дип әйтик микән. Шулай да ул теге Башкортстанда безнең үзебезнең тамашачы, Казан тамашачысы бит инде ул үзенчәлекле тамашачы. Зәвыклы тамашачы, таләпчән тамашачы. Без монда килгән саен инде имтихан тоткан кебек. Менә шәхсән мин Вилданга истәп әйтәсе килә, безнең өчен инде бәйрәм. Казанга гастрольләр белән килү бәйрәмгә тиң. Сагынып көтеп алабыз. Бигрәк мин инде үзем турында әйтәм, монда укыгач, монда минем курсташларым, беренче адымнарымны шу Камал театрында башладым мин, Камал театры сәхнәсендә. Беләс. Әлбәттә сагыныбрак килә инде ул безнең Казанга. Сезне бүлдем. Юк, белмәдем әйбәт. Вилдан тагын кайсы спектакльләрдә нинди рольләрне башкарасыз? Фатыйма спектаклендә инде без солдатлар, күбрәк күмәк сәхнәләрдә, Да безнең бөтен труппа. бөтен бар практически барыбыз да шушы спектакльдә массада, нидә бик күмәк сәхнәләрдә, шулай гармонист ролендә башкарам мин анда. Әле керәбез, әле киенеп чыгабыз, шулай алыш-тилеш. Инде Хыял йорты ул инде безнең заманча куелган бик матур музыкаль комедия. Илгиз Зәйниевның. Бу спектакльдә инде мин Салават ролен башкарам. Шушы татар реалити тамашасын булдырып,
Гомумән спектакльләрне алганда инде барысы да аларның мәхәббәткә корылган. Шу дөньяда булган мәхәббәтләрне таныту дип әйтим микән инде. Танып, дөрес итеп һәрбер кешенең үзенең парын табырга ярдәм итүче Салават образын башкарам инде. Бер мәл шәһәрдә спектакле, шулай ук музыкаль спектакль. Бик яратып уйныйм мин бу образымны. Монда инде мин Сәлман бай образын сәхнәләштердем. Галия Бану да Хәлил образы. Сосын аңладык. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Татар-информ. Зилә Мөхәммәдова, Татар-информ. Сорау Фирзат Фәридовичка. Миңа бирелде, Әлбәттә, без сездән Сәхип Җамалны алып килер дип көткән идек. Бу сезнең өлгерми калдымы? Нәрсә булып чыкты? Ник алай? Сәхип Җамалны бөтен Башкортстан да көтә инде. Монда сәбәпләре күп. Беренчедән өлгерә алмадык, әзрәк кенә безнең премьера булырга тиеш апрель башында. Безгә кинәт кенә менә килеп чыкты, менә дөньяда шулай булды, Фиршач. Вахтангов театры гастрольләре үтте. Менә кичәнәк кенә аларны озаттык. Бик алар озак кына спектакльләр уйнадылар. Без инде аннан соң аны күчердек. Сәхип Җамалның 15 майга дип туган көненә дип күчергән идек. Тагын инде 24 майга күчте хәзер. Һәм уже тукталды. 24-25 майда премьерасы була. Алып киләбез, Алла бирсә, рәхәтләнеп алып киләбез. Рәхәтләнеп карарсыз. 2 елдан. Юк. Гомумән специально махсус алып киләбез, ярыймы? Гомумән тагын өстәп шуны әйтеп үтәсем килә, безнең бит инде бу менә әлеге афиша, ул кайчан төзелгән иде, Фирзат Фәридович? 2 ел элек төзелгән афиша. Бу спектакльләрдән соң безнең тагын сезгә 3 тапкыр алып килерлек яңа афишабыз бар. Мен инде менә шушы төзелгән афишада кайбер билетлар да сатылып өлгергән иде безнең Казан тамашачылар. Афишаны бузмадыгы. Тамашачылар безне ничә ел көтә инде. Билетлары кулларында, кайчан килә Нур театры дип. Шуңа күрә гафу итегез, нәзрәк. Тагын икенче сорау. Бу ел Нәүрүз афишасын карап өлгермәм. Нәүрүз афишасында сез бармы, юкмы? Санда катнашырга теләгән идегезме, теләмәгән идегезме? Без быел Нәүрүз афишасында юкбыз. Катнашмыйбыз. Икенче Нәүрүздә катнашачакбыз, Алла бирсә. Биргән идегезме? Юк, бирелмәде безнең гастрольләребез ул вакытта. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, тагын сораулар. Башка редакцияләрдән Сәхнә журналы. Хәерле көн барыгызга да, Сәхнә журналы. Мин бераз соңга калып төштем. Соравым шундый иде, менә әлеге гастрольләрдән тыш сез тагын безнең республикада Казанда нинди дә булса очрашулар, ниндидер әңгәмәләр каралганмы, тагын кайларда буларга ниятлисез? Гомумән сезнең программагыз, Казанга килү программагыз ни дәрәҗәдә бай? Мин әйтеп үтәрмен инде, әйт. Шул тиклем тыгыз гастроль репертуарыбыз бу килгәндә менә әле монда язылмаганнары да бар. Без шушы 4 көндә монда 6 спектакль күренгән, без 9 спектакль уйнаячакбыз. Мәктәпләрдә дә очрашулар була, анда да спектакльләр уйнаячакбыз. Һәм инде коллектив белән менә Алла бирсә Тукайга да инде Тукайның бик Тукайыбызның туган көндә чәчкәләр салу планлаштырылган. Һәм инде монда былтыр ачылган безнең Мустаяга Кәримнең памятник һәйкәлләре, чәчкәләр салу булачак. Һәм инде Татар конгрессында коллектив белән очрашу булачак. Кайсы мәктәптә уйнаячаксыз? Мәктәп дидегез. Беренче мәктәп. Беренче 3 мәктәптә уйнаячакбыз. Менә әле төгәл генә язулары минем алдымда юк. Аңлашылды, рәхмәт. Тагын сораулар, рәхмәт итеп Татар-информ. Кайчанда булса, гомумән Казан гына түгел, Татарстан буйлап гастрольләр сезнең булгалымы ул, булырга хыялланасызмы? Туктаганы юк. То есть Татарстан буйлап йөреп торасыз? Йөреп торабыз, Актаныш, Яршаллы, Минзәле, төрле яклар менә бу яктан бу якны алган вакытта Бөгелмә, аннан соң әйтергә кирәк, Азнакай, Сарман якларында йөреп торабыз. Әле Яршаллыда менә братналык кенә зур гастрольләр белән булдык. Рәхмәт, тагын сораулар. Тагын бер сорыйм инде, менә бу соңгы вакытларда ниндидер менә халыкта төшенкелек хөкем сөргән вакытларда имеш сез коллективтамы, яисә менә тамашачылардан күренәм, ул менә
рухны, күтәренке рухны, ниндидер ышанычны ничек саклап каласыз? Нәрсә ярдәм итә сезгә? Тамашачыларыгыз нәрсә дип әйтә? Ничек аралашасыз гомумән менә ике арада шундый нинди атмосфера? Күтәренке рухны саклап калырга безгә иҗат ярдәм итә, театр ярдәм итә. Безнең афишыбыздагы һәр бер спектакль бу сыйфатка ия. Моны мин кычкырып әйтә алам. Безнең театрыбызга тамашачы һәр вакыт нинди булса рух көче эзләп алып килә, ниндидер сорауларына җаваплар эзләп килә һәм бер вакытта да буш китми. Үзенә кирәкле әйберне алып кайтып китә. Әйтик, темалар төрлечә булса да, жанрлар төрлечә булса да, әмма ләкин режиссерның әйтергә теләгән сүзе анда ачык яңгырый. Режиссерларга килгәндә менә безнең театрыбызда ике режиссер штатта эшли. Һәм ул режиссерлар икесе дә шул кадәрле ике төрле, ике космос, ике дөнья. Һәр кайсының үзенә генә хас юлы, үзенә генә хас иҗади йөзе бар. Һәм инде әлбәттә тамашачы да, безнең афиша да үзенә кирәкле әйберне сайлап алу мөмкинлегенә ия. Төп театрның баш режиссеры Азат Җиһаншин һәм инде узак еллар театрда хезмәт итүче, узак еллар безнең репертуарыбызны формалаштыручы билгеле режиссерыбыз Илдар Валиев. Менә шушы спектакльдәге үзебезнең иҗатыбыз, гомумән дөньяга карашыбыз аша әлбәттә без халыкта һәр вакыт күңел күтәренкелеге, һәр вакыт ниндидер теге яктылыкка, нурга әйди торган әйтик сүзебезне һәр вакыт без калдырабыз, һәр вакыт өмет уятабыз театрга килгән тамашачы күңелендә. Тагын сорауларыгыз булса, коллегалар, рәхим итеп. Сорагыз инде диләр. Менә сорамасагыз, мин үзем бер әйбер сөйләп китергә мөмкинме? Әлбәттә. Сораулар булмаса, менә безнең әлеге афишадагы әсәрләрдән чыгып һәм гомумән драматурглар белән театрның мөнәсәбәте турында әйтеп үтәсем килә. Театр бит инде театрның йөзе, әлбәттә аның спектакльләре. Спектакльләр әлбәттә драматургларның иҗат җимеше. Безнең театрыбыз бер вакытта да менә шушы Казан драматурглары белән араны үзгәне юк. Без һәр вакыт тыгыз элемтәдә без Казанда иҗат итүче үзебезнең драматургларыбыз белән, язучыларыбыз белән һәм инде менә әлеге әсәрләрнең исемлегенә карасам да, мин сезгә менә бер сер ача алам. Шушы афишадагы һәр менә берничә исемлек махсус Нур театры өчен язылган әсәрләр. Әйтик, алык Хыял йортын. Дөресен генә әйткәндә, Хыял йорты пьесасы минем күрше кабинетта туган әсәр. Безнең театрыбызның режиссеры Илдар Валиев, Илгиз Зәйниевның иҗаты белән бик кызыксынып, ниндидер аның әсәрен кую хыялы белән менә ничектер алар сөйләшеп, шушы әсәрне бергәләшеп, телефон аша гына онлайн шушы идеяны тормышка ашыралар. Һәм аны сәхнәгә куя безнең режиссерыбыз Илдар Ишатович. Шул кадәрле уңышлы бара, ул безнең репертуарда шул кадәрле тамашачы яратып карый аны. Чөнки режиссер ниндидер менә шушы драматург тудырган әсәрнең ачкычын таба алган. Чөнки ул безнең артистларыбызга багышлап язылган. Илгиз Зәйниев менә шулык бит инде безнең Гөлназларны белә, гомумән күп артистларыбызны белә. Артистларыбызны белә торып, безнең артистларыбызга багышлап язган анда һәр бер роль, һәр бер мөнәсәбәтләр, һәр бер ситуациялар, сюжет линиясе гомумән менә шушындый кызыклы әсәр ул. Бер мәл шәһәрдә спектакленең шулай ук дөньяга тууы безнең театрның иҗаты белән бәйле. Уфада яшәп иҗат итүче Мөдәррис Багаев, ул бик билгеле драматург түгел, аның берничә генә әсәре бар. Әмма ләкин шушы берничә әсәре, берничә пьесасы, алар барысы да уңышлы. Әмма ләкин барысы да уңышлы. Ул безнең театрыбызга килеп, безнең театрда озак еллар Хәбибулла Ибраһимовның Жизнәкәй спектакле барды бит инде. Жизнәкәй спектаклен караган, спектакльне охшаткан һәм ул аңарга ниндидер теге вдохновение, илһам биргән. Нишләп мин дә шундый әсәр язып карамаска әле? Минем дә язып карыйсым килә шушындый сюжет линиясын, шушындый тарихны дип менә күңеленә шушындый җим салган, үзе белән очрашкач сөйләде ул аны. Һәм шушы җим, шушы идея аңа тыңгылык бирми. Һәм нәтиҗәдә менә бер мәл шәһәрдә дигән әсәр туа. Дөресен генә әйткәндә, шулай ук ниндидер бер кызыклы әсәр ул.
Безнең замандашыбыз бит инде бүгенге көндә яшәүче, бүгенге ритмда яшәүче, бүгенге ниндидер теге сулышны сулаучы автор. Әмма ләкин әсәр бер мәл шәһәрдә 20нче гасыр башында бара вакыйгалар. Гадәттә теге без өйрәнгәнбез классик әсәрне заманчалаштырырга бит. Әмма ләкин безнең замандашыбыз киресенчә теге вакытка кайтып, шул вакыт кешеләрен алып, шул вакыттагы мөхитне тудыру. Миңа калса андый күренеш минем исемдә юк. Бу ниндидер уникаль күренеш. Һәм нәтиҗәдә шушы әсәр менә безнең кулга килеп эләгә дә, режиссер ошатып бу әсәрне шулай сәхнәгә куя. Шулай инде күрәсең ул безнең труппаны да күз алдында тоткандыр. Ничектер менә шушындый звезды сошлись дигәндәй һәм шулай репертуарда ул уңышлы бара. Бик матур әсәр. Күлмәгез мин үләм. Мансур Гыйләҗев. Гомумән без Мансур Гыйләҗев белән нык тыгыз элемтәдә яшибез, эшлибез. Без инде аның иҗатына һәр вакыт мөрәҗәгать итәбез. Беренче генә әсәрен түгел, 3-4 пьесасын куйганбыздыр, сәхнәләштергәнбездер инде аның. 2012-2011 елларда безнең театр этнодрама дигән драматургия конкурсы игълан итә. Һәм шушы конкурста пьесалар конкурсы инде милли пьесалар конкурсы Татарстаннан да катнашучылар бик күп була, Башкортстанда иҗат итүчеләр дә катнаша. Инде Мансур Гыйләҗев та шушы конкурска махсус язып шушы пьесаны җибәрә. Бу пьеса ул вакытта гран-прига лаек була, иң төп җиңүче дип игълан ителә, һәм шул килеш портфельгә салына да онытыла, әйтик. Мин аны берничә тапкыр төрле режиссерларга тәкъдим итеп карадым. Режиссерлар укып карыйлар да анда вакыйгалар олы яшьтәге, олы буын кешеләре турында. Труппада әле җитлекмәгән әле, ул яшькә җитмәгән әле артистлар дип шушындый фикер белән яңадан портфельгә салып куялар. Шуннан безнең театрыбызга Азат Җиһаншин килгәч, шулай ук тәкъдим иттем бу әсәрне. Пьеса охшый гомумән матур язылган әсәр инде. Азат Надирович укыды да шул кадәрле гашык булды бу әсәргә. Шундук куярга ризалашты. Һәм шул рәвешле бу әсәр менә үзенең сәгате суккач, үзенең вакыты җиткәч сәхнәгә менде. Һәм бүгенге көндә шулай кеше залда бара ул безнең әйтик репертуарның хиты булып бара. Шул кадәрле тамашачы яратып, ихлас спектакль ул, тамашачы яратып карый аны. Менә сезнең судка да, сезнең игътибарга да бу әсәрләрне алып килдек. Шундый кызыклы афиша безнең. Сөембикә журналының. Сөембикә журналы минем ике сорауым. Яшь кадрлар буенча, яшь кадрлар сездә ничек әзерләнә? Казандамы, Башкортстанда андай мөмкинлек юктыр инде ул әйме. Һәм икенчесе тамашачылар. Залларыгыз һәрвакыт тулымы? Тамашачылар картаямы, яшәрәме? Колакчыннар киеп, тәрҗемә белән караучылар күбәйбиме соңгы вакытларда, соңгы елларда? Рәхмәт сорауыгыз өчен. Бу сорауны көткән идем. Юк, безнең Башкортстанда Аллага шөкер, алай кыен түгел, проблема түгел. Менә әле безнең махсус Нур театры өчен безнең Уфа дәүләт сәнгать институтында курс укый. Әле алар бүгенге көндә икенче курсталар. Тагын Алла бирсә 2 елдан соң инде алар труппабызга килеп керәләр дип өмет итәбез. Алар 8 студент. Алтаулар икесе башкорт телендә. Шундай курсларында, шуларның арасында бер генә җегет бар, гел кызлар. Мәләкин башында Алла бирсә, алар без дип өметләнәбез. Аларны укыталар махсус безнең театр өчен. Нигә тамашачыга килгәндә инде кытлык кичермибез, Аллага шөкер, көндә залларыбыз тулы. Көндә залларыбыз тулы. Бигрәк тә шунсы күңелле, менә азакы мәлләрне менә бигрәк тә пандемиядан соң теге чыгып карыйсың бу спектакльләрне. Шунсы куандыра, яшьләр күбәя. Яшьләр күбәя. Театрга теге мондай наушник кигәннәр әҗәеп әйтергә була. Ләкин безнең театрга урыслар да күп йөри. Урыслар, башкортлар, татарлар бит инде, урыслар күбрәк йөри. Урыслар да йөри. Шуңа күрә тамашачыга кытлык кичермибез, залларыбыз тулы, Аллага шөкер. Юк, андый планнарыбыз юк, татарча уйныйбыз. Беләсезме, менә шушы рус телле тамашачылар безнең театр турында нинди фикер белдерәләр?
Нур театрына шулкадәр яратып киләбез диләр, чөнки аның күңеле җаны бар диләр. Күрәсең, алар безнең милли театрда рус театрына хас булмаган ниндидер сыйфатларны табып, шуларны эзләп, шуларны сагынып килә. Нәкъ менә шушы үзебезнең милли йөзебезне югалтмаган өчен без рус тамашачысын да үзебездә тота алабыз. Гомумән Нур театры бүгенге көндә теге спектакль карау урыны гына түгел, ул безнең театрыбыз башкаларның нәкъ үзәгендә, ул шундый теге ниндидер символик бер мәгънәгә ия булды. Безнең театрга нигез салганда 94нче елда беренче тапкыр театрның бинасына нигез салына. Ул ниндидер промышленный зона иде. Ул якка кеше дә бик йөрми иде. Театрны төзеделәр, әкренләп менә театрга йөри торган урын булды. Тора-бара ул шул кадәрле матурланды. Безнең театр аша Салават Юлаев проспектын суздылар. Театр шәһәрнең нәкъ үзәгенә әйләнде дә куйды. Тамашачы йөрер өчен бөтен яктан да җайлы, бөтен яктан да уңайлы. Һәм шул кадәрле матур бер үзәгенә әйләнде башкалабызның Уфаның. Шуның өчен безгә тамашачы яратып килә. Анда яшьләр очрашырга килә, танышырга килә, әйтик, гаилә белән киләләр, гаиләләре белән балаларны алып киләләр, татар телен ишетергә, татар телен өйрәтергә балаларына. Шуның өчен безнең театрыбыз теге ниндидер чын мәгънәсендә нур булып балкып утыра башкалабызда. Иҗаты белән дә нур. Хәзер менә Тукай тора бит театр башында, шуны күрәбез. Бигрәк байбыз шуны Тукайында карарга киләләр. Теге бүтән театрларында Гафури театры дип әйтик, оперный театр, ул теге исторический центр дип әйтсәк, без географический центр. Географический үзәк. Шуңа күрә төрле яклап транспорт ягыннан да и теге шуңа күрә удобно шул ягы инде, уңайлы. Рәхмәт. Тагын сорау. Татар информ. Бу реплика дип башлыймын да, тагын димәк әле тагын Гөлназ 2-3 ел Галия Бануны уйнаячагы яңа кызлар килгәнче, Вилданга тагын зак еллар Хәлине уйнара туры киләчәк. Егетләр проблемасын ничек хәл итерсез икән? Уйнарлык бит әле алар. Юк, уйнарлык. Но егетләр проблемасын ничек хәтер Казан Ну нишлисең инде? Нишлисең? Фирзат Фаритович, бит шынында бүгенге көндә безнең труппага әгәр карасаң, бездә киресенчә кызларга кытлык булып китте соңгы арада. Бездә шул кадәрле көчле егетләр, актерларыбыз. Кызлар ничектер теге кияүгә чыгалар, бәби үстерәләр, китеп торалар, һәм шул арада безнең кызларыбыз әзрәк югалып тора. Шуның өчен менә как раз баланс була инде ул. Рәхмәт. Бүтән сораулар юк дип күрәм, шуңа күрә сезгә төшерәм 23 апрельдән алып 28-нә хәтле Уфа Нур Татар дәүләт театры гастрольләре Галиәскәр Камал исемендәге театр бинасында килми калмагыз һәм тагы бер реплика бар. Фирзат Фаридович сезгә. Әйтәсе килгән фикергез бар бугай, микрофонны кабыздыгыз. Юк. Шулай. Алайса без шуның белән тәмамлыйбыз. Хәерле имин көннәр барчагызга. Рәхмәт кенә әйтергә дигәнем зур рәхмәт сезгә. Илегез спектакльләргә. Менә мондагы очрашуларыбыз тамаша залларында дәвам итсен дигән зур өметләр, зур шатлык белән сезне үзебезнең гастрольләребездә көтеп калабыз, хөрмәтле казанлылар, дусларыбыз. Рәхмәт.